Шоу өсөн түрлі нәмә кулланалар. Сана, саңғы, булмаганда пакет катыргала бара. Мин бүген тюбинг ташуырга килдем. Кагыйдаларның бере махсуслаштырылган урында шул. Тау агасыз сокырһыз булырга тиеш. Бана мондагы күк. Тәүсиратта дөрес һәм уңайлы кием һайлау. Ул иркен, еңел, иң мөһиме йылы булырга тиеш. Тюбинг ташуудың ниндәй кагыйдаларын беләһең? Сәлам. Иң мөһим кагыйдаларның береһе ул тюбингта бер кеше шуырга тиеш. Тагыла икенче кагыйда ул тюбинг ташуучы кеше тик ултырып кына шуырга тиеш. Тагыла тюбингта махсус трассалардан гына шуырга кирәк һәм күңелле кайф булырга тиеш. Сәлам ай гүзәл, кыш көне буш вакытыңды нисек күңелле итеп үткәрергә? Сәлам. Әлбәттә кыш көне вакытты күп төрле усулларны үткәрергә мөмкин. Мәсәлән, һәргалак ташу, сноубордта, лыжала. Мин бүген достарым белән тюбингтарда шуырга килдем. Тюбинг ташуу һиңа нимәһе менән охшай? Чөнки ул иң ябай усулларның береһе. Тюбингтарда үзеңнең эмоцияларыңны бөтен сыгарырга мөмкин. Ултыраһың да шуаһың. Тюбинг ташуганда аяк-кулдар менән туктату бөтенләй тыела. Кызлар, егеттер, мин биргән кәңәшләргә кулак салганыгыздыр дип ышанам. Кайда гына шуһагыз да, был кагыйдаларны онытмагыз. Айгиз Хәсәнов, Нурислам Хайриев, Тау-Тау хәбәрсен.